Шәхси эшмәкәр Пузырев, МП, Маркел Петрович, мини-гостиницу төзеп, аны кулланышка кертеп җибәрде. Миннахметов Наил Азгарович балыкчылар өчен гостиница ачты. Шулай балыкчылар өчен машина кую урыны булдырды. Авыл җирлегендә күп еллар балыкчылык бригадасы эшләп килә. Моңа авыл халкының 15 кешесе җәлеп ителгән. Комаров Фуат Фагимович, Шагалиев Рауф Раисович 9 гектар мәйданда алма бакчасы булдырды. Шуның нәтиҗәсендә безнең җирлекнең 12 кешесе эш белән тәэмин ителде. Сезнең җирлек бу яктан инде туризмны үстерергә, агротуризм, аннан соң экотуризм бик эшләргә потенциалыгыз бар. Ул юнәлешләрдә былтырда инде без шушы сотта сөйләшкән идек, определенный санаторийда кирәк эшләргә дип, но инде моның өчен бары кирәк инвесторлар. Моны ничектер коры җирдән генә башлый торган әйбер түгел. Ва Фуат Фагимовчларның менә аларның үзләренең ниләре бар инде, алга таба планнары терлекчелек буенча да бакчачылык, яшелчәлек һәм дә инде определенный үзләренең производство эчемлекләр буенча эшләргә дә планнары бар. Алар белән дә без бергә эшләп фикерләшеп торабыз. Шуңа да район эшли, халык Аллага шөкер сау-сәламәт, булган хәтлесен яшибез, тырышабыз, алга планнарыбыз зур. Республикада да инде районыбызны ахыргы урыннарда түгел, алдагы рәтләрдә күрергә бөтен потенциалыбыз бар.